Җырчы, композитор һәм шагыйрьдән башка үз талантын тормышка ашыра алмас иде. Шулай ук концертмейстерның хезмәтен дә читкә куярга ярамый. Бик күп танылган җырчы шәхесләр белән эшләгән концертмейстер, меңләгән укучыларның остазы Мөнирә Хәбибуллина турында сөйләрбез бүген. Хәер, рояльдә уйнап кына калмыйча, хезмәттәшлек иткән барлык җырчыларга репертуар белән ярдәм итүче, һәрберсенә нинди җыр килешәсен нечкә тоемлаучы да ул. Шәхесләр сәхифәсендә Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Мөнирә Мөнир кызы Хәбибуллина. Пианист куллары хыяллар уручы. Алтынмы, көмешме, Худайдан бирелгән. Бу аңа диелгән кыйммәтле өлешме? Бу шигырь юллары Мөнирә Хәбибуллинаныкы. Әйе, бүген аны бик күпләр шагыйрә буларак та ачачак. Шагыйрьлек аңа әтисеннән, ә музыкага мәхәббәт әнисеннән күчкән. Чөнки минем әнием музыкант иде. Баян, аккордеон укытты музыка мәктәпләрендә. Менә ул иде заниматься итеп утыра, ул шушы училищеда беренче татар хатын-кызларыннан беренче булып бетергән хатын-кыз, баянистка. Вот, мин әле хәтерлим, кичкенә чагымда мине монда алып килеп, үзе заниматься итеп утырадыр, мин тыңлап утырадыр. Моннан соң күпме сулар аккан, ничә язлар үткән. Мөнирә ханым Хәбибуллина инде 50 елга якын укыта. Миңа инде үзенең киңәшләрен бирде, ниндирәк җырлар җырларга, нинди поступлениедән укырга кергәннән алып, Мөнирә апа безне җитәкләп килә инде. Әрли белә торган кеше түгел. Ул әйтергә может, безгә шуннан кыен булып калырга может. Мөнирәнең зур шәхесләр белән эшләве миңа тынычлык бирмәй. Ул да булса Хайдар Бигич белән эшләве, ничектер бездә шул легендар кеше белән бергә булуыбыз минем ничектер горурлык уята. Шын хатын-кыз ул. Аның йөрәге бик зур. Инде ул менә үзенең укучыларын да, үзенең балалары кебек якын күреп, аның киңәшләре миңа калса, миңа үз гомеремә җитәрлек кебек. Мөнирә Хәбибуллина Казан кызы. Казан дәүләт консерваториясын тәмамлагач, анда укытырга кала. Оннан 33 ел гомерен радио, телевидениегә багышлай. Гомер буе радио, телевидениедә эшләдем. Бер дә үкенмим. Чөнки анда минем бүлмәдә репетиционный дип язылган бүлмә иде инде ул. Шул хәтле шәхесләр белән таныштым. Җыр күтәреп, менә Мөнирә җыр яздым. Менә уйнап кара, кемгә бирәбез? Мине бик хөрмәт иткәннәр инде күрәсең. Мин инде шунда калып, рәхәтләнеп уйнап, тикшереп, бер җиргә куядыр ноталарны. Аннары уйлыйм инде кемгә бирергә, кемгә бу җыр килешә. Менә үзгәреш җиле диләр хәзердә. Менә үзгәреш җилен мин әле моннан бер 30 ел элек башладым. Ул нәрсәдә менә чагыла. Менә җыр бит инде ул нотасының җыр не партиясе, аннары аккомпанементы. Ә мин теге миндә иҗат ниндидер бер шыкыны булган. Мин матурлыйсым килде аны. Шуңа күрә дополнительно скрипка, виолончель, җа квартет өчен, җа трио өчен, җа квинтет өчен эшкәртә идем. Җырчылар үзләре аннары сорап килә. Идрис Газиев белән алар Мансур Музафаров турында 7 фильм төшерә. Шулай ук Салих Сайдашев, Александр Ключерев, Фәрит Яруллин һәм башка шәхесләрнең иҗатын фильмнарда мәңгеләштерәләр. Күпме данлыклы шәхесләр белән эшләгән Мөнирә Хәбибуллина һәрберсенең холкын, нинди тема яратуын, нинди җыр туры килүен алдан сиземли торган булган. Мәсәлән, Алмаз абый Монасыйпов. Аның бит шул хәтле үзенчәлекле музыкасы. Анда мелизматика үзенчәлекле, ниндидер шәрык интонациялары. Бөтен кеше аны бит җырлый да алмый. Без инде ул Мәскәүдә яшәде, ул миңа хат яза инде. Мөнирә, уйла әле, менә шундыйрак җыр җибәрдем, почта аркылы җибәрә инде безгә. Соңгы 10 елда гына да 400дән артык концерт биргән. Мин үзем моңсу музыка яратам. Нигәдер? Менә Жеңел музыка бик яратмыйм. Теге шаян, шундый, аларны мин бик нитмим.
Чөнки күңелдән килә, һәрбер кешенең үзенең күңеле нәрсәгә ята? Романс. Романс ул бит нәрсә романс? Ул бит кечкенә генә мини спектакль. Аның башы бар. Менә опера кебек ул. Менә кечкенә генә, менә 3 минутлык опера мәсәлән дә. Менә шуны 3 минут эчендә бөтен эчтәлеген күрсәтә белергә кирәк. Ире Сәгыйть Хәбибуллин белән алар 2 ул тәрбияләп үстерә. Уллары Ринат шулай ук училищеда укыта, ә Марат газет редакциясендә дизайнер хезмәтендә. Хыяллар, балалар исән сау булсын, оныкларым исән сау булсын, эшем булсын, кулларым исән булсын. Ашарга нәрсә бар, шул җитә. Киемгә мин исем китмим. Нәрсә бар, шул җитә. Менә күбрәк матур музыка булсын иде. Язсыннар иде безнең композиторлар. Манира бит ул музыка, шигърият, татар әдәбияты, татар теле мөхитендә үскән. Шуңа күрә аның ярдәме, аның белән эшләве минем өчен, менә ул Ходай Тәгалә миңа аны биргән. Мин аны авыз тутырып әйтә алам. Аның таланты, аның искиткеч әнә шундый музыканы тоя белүе, музыка аркылы әйтә белүе, менә минем өчен ул бер хәзинә. Мөнирә ханым дистәләгән конкурслар лауреаты. Аны еш кына балаларның җыр конкурсларына да жюри әгъзасы итеп чакыралар. Җырчыларны канатландырмыйча алар җырламый бит. Аларны мактарга да кирәк. Аларга күңелләрен үстерергә кирәк. Менә хәтта шушы яшь балаларны да, аларның бит әле эше бит башлана гына, әле алар серләрен белеп бетермиләр. Үзенең бөтен гомерен музыка дөньясына багышлаган шәхес. Бүген дә ул сайлаган һөнәренә тугыра. Еларгамы, җырларгамы, шулай узадыр гомер. Ләйсен Хаҗиева, Татарлар, Казан.